Быелғы 2020 елда азагына якынлашып килә. Ул вакыйгаларга бик бай булды. Билгеле, сөенеч, шатлыклары, табышлары белән бер рәттән киенешләре, югалтулары да күп иде. Ел вакыйгаларының кайберләрен кабат хәтердә яңартыйк. Быелгы төп вакыйга ТАИССР төзелүнең 100 еллыгы булды. Әлеге дата республика халкының күңелендә якты вакыйга булып калыр. Төрле форматта 14 меңнән артык чара узды. Алар тарихка яңа күзлектән чыгып карау, төрле буын татарстанлыларның фидакарь хезмәтен искә алып, бәяләү мөмкинлеген бирде. Республикада хәзердә кешеләрнең яшәү шартларын яхшыртуга, фәнне, мәгарифне, спортны, уникаль мәдәни мирасны саклауга зур игътибар бирелә. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы аерым дата. Безнең барыбыз өчен дә бу иң төп, иң кадерле бәйрәм. Быел бәйрәм итү көне 24 июньгә күчерелде. Бу көнне шәһәрләрдә җиңү парадлары узды. Башкалабызның Ирек мәйданында Казан гарнизонлы хәрбиләренең тантаналы йөреше үтте. Әлеге җиңү парады беренче тапкыр тамашачылардан башка трибуналарда ветераннар һәм тыл хезмәтчеләре катнашында гына узды. Һәм башкалабыз өчен тагын бер мөһим тарихи вакыйга. Тылда җиңүгә бәхәссез зур өлеш керткән өчен Казанга хезмәт даны шәһәре исеме бирелде. Быел республиканы төзекләндерүдә масштаблы проект безнең ишек алды программасы буенча зур эшләр башкарылды. 1084 объект төзекләндерелде. Барысы да җирле халык белән килештереп эшләнде. Ишек аллары, уңайлы эскәмияләр, балалар майданчыклары, парковка урыннары белән тулыланды. Төзүчеләр һәм архитекторларның тәҗрибәле командасы нәтиҗәләр өчен шактый борчылса да, объектлар сафка басты. Татарстанның милли китапханәсе капиталь төзекләндерелгән Казан милли мәдәни үзәге бинасына күчте. Реконструкция уздыру нәтиҗәсендә республика өчен әһәмиятле объектның тәңгәллеге саклап калынды. Шулай ук аңа яңа сулыш өрделәр. Моны китапханәгә килгән кунаклар, өлкәннәр дә, балалар да билгеләп үтте. Китапханә ял итү һәм яңа белемнәр алу урынына әйләнде. Актаныш районында күренекле дәүләт эшлеклесе, республикабызның беренче президенты, Татарстан дәүләт киңәшчесе, Россияның хезмәт герое Минтимер Шәймиевның бюсты ачылды. Әлеге вакыйга зур идеологик әһәмияткә ия. Һәйкәл Россия президенты указы нигезендә куелды. Документта әйтелгәнчә, бронза бюст Россия герое яки Россияның хезмәт герое исеме бирелгән кешенең туган җирендә урнаштырыла. 2020 елның иң зур проектлар арасында капиталь төзелеш һәм юлларны төзекләндерү һәм инде әлбәттә зур Казан бөҗрасын төзү. Аны ачу республика юбилеена зур бүләк булды. Яңа юл салу бик авыр булса да, вакытында өлгерделәр. Зур Казан бөҗрасының беренче этабына ТАИССРның 100 еллыгы исеме бирелде. М12 тиз йөрешле федераль автомобиль трассасын төзү Мәскәү белән Казан арасын 800 чакрымга кадәр тоташтырачак. Масштаблы төзелешкә 2020 елның җәендә Татарстанга эш сәфәре вакытында Россия премьер-министры Михаил Мишустин хөкүмәт әгъзалары белән бергә старт бирде. Хәзер составына Татарстан министрлыклары һәм ведомстволары хезмәткәрләре кергән эшче төркем республикада яшәүчеләр белән төзелеш мәсьәләләрен тикшерә. М12 трассасы зур шәһәрләрне бергә тоташтырудан тыш, аларны кайбер урыннардагы бөкеләрдән дә азат итәчәк.